Бүгінгі тапшырының бірінші сәлемін біз Татарстан баш қаласы Казан шәһәренә ашырабыз. Үзенең матур туган көнен милләттәшебез Алсу Рәкип кызы Ахтямова каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән Кирюшкино авылыннан апасы Раилә, тормыш иптәше Дамир, кызлары Динара, Расита котлыйлар. Бүген минем кадерле, яраткан сеңелемнең, сөекле апабызның туган көне. Әле кайчан гына дөньяга беренче авазын салган Алсуыбыз инде олы кыз булып үсеп, гүзәл хатынга әверелде. Якыныбыз, шушы олы бәйрәмең, туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын телибез. Якты алтаңнар, зәңгәр күкләр синең күңелеңне һәр чак яктыртсын, балкытып торсын. Таң җилләренең назлысы, җан тынычлыгы, шиксез бәхетләр, зордан зур уңышлар, яхшы, күтәренке кәеф юлдаш булсын сиңа. Син бездән еракта яшәсәң дә, бер генә мизгелгә дә сине исебезгә алмаган вакытыбыз да юк. Без сиңа гел сагынып яшибез һәм ешрак кунакка кайтуыңны көтеп калабыз. Дөньяда төрле хәлләр була. Нинди генә авырлыклар килсә дә син сеңелем, беренче миңа кул сузасың, ярдәм итәсең. Алга куелган максатына колаш җәеп атлаучы, тынгысыз, ару талуны белмәс, эш сөяр, тормыш сөючән, уңган, булган, һәр яктан да олы хөрмәткә, мактауга лаек кеше син. Шундый булып, алда да кал. Безнең шатлык бүген сиңа булсын, сөенечтән күңелләрең тулсын, кояш йөрәгеңдә урын алсын, котлау арты бүген, котлау яусын. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын, ягымлы, шат булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек, ярты бәхет диләр, шушы бәхет читләп бетмәсен. Туган көнең белән тәбрик итеп, теләкләрнең телибез зурысын. Тормыш юлың үткән чакта юлларыңның иң турысын. Бүгенгедәй нурлар шәшеп, балкып торсын синең йөзең. Бәхет, шатлыкка күңелеп, үтсен сеңелем һәрбер көнең. Яшең һаман өстәлсә дә, яшәрә бар һәр ел сайын. Сөйгән белән тигезлектән аермасын сине Ходаем. Якыннарыңа олы терәк бул, туганыңа һәр чак кирәк бул. Сеңелем минем, күз нурым, сау сәламәт, бәхетле бул. Кадерле Алсу Рәкиповна, ерак Казан белән Кирюшкино арасын матур җыр якын айтсын. Бәхетле булып гомер итегез. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит, үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың, үзең әйбәт булгач менә, бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
шушы күзләрең, туган көннәр кабатлансын, тагын да